Бөек башкорт шагыйре һәм мәгърифәтсеһе Мифтахетдин Акмулланың тууына 175 ел. Миякә районы 16 декабрь 2006 ел. Ак карсыга менән күк карсыга дин буенда оса кыялап, Акмулланың туган көнен котлап, байрам итә халкы йыелып. Күркәм Миякә ягы, Кыргыз Миякә авылы халкы һәр ел һайын үзенең бөек улы, шагыйрь мәгърифәтсе Мифтахетдин Акмулла көндәрен угара. Акмулла рухлы күренекле шәхестәрне сакырып, рухи байрамдар яһай. Ә быел юбилей тантанаһы. Йырлы-моңлы туган ер, шагыйрь туып үскән ер, иманлы ер ошо бит, илһамлы ер ошо бит. Тарихлы ер ошо бит, тамырлы ер ошо бит. Акмулланың исемдәре ил телендә, аят кеүек теләктәре ил күңелендә. Акмулланың байрамына рәхим итең, байрам котын бөтә илгә алып китең. Хөрмәтле кунактар, мөхтәрәм тамашачылар, Акмулланың фикердәшләре, рухташлары һәм тугандары, хәерле көн! Бүген Миякәлә Акмулланың ян тиягендә байрам. Башкорт халкының күренекле улы, шагыйрь мәгърифәтсе Мифтахетдин Акмулланың тууына 175 ел. Рәсәй һәм бөтә дөнья алдындагы башкорт халкының газиз һәм бөек улына арналган байрам мүбәрәк булсын. Акмулланың туган йөре, дин, күгидел, үршәк буйдары. Меңәр елдар аккан балкылдар кемдәрде генә үстермәгән. Сая холыклы, сәсән рухлы Акмулланы тудырган.
Қадірлі қонақтар, құрметті достар, сәхнә түріне Башқұртстан Республикасы Президенті Хакимияты уәкілі Буранбай Рафқатұлы Күсәбаевты, Башқұртстан Республикасының мәдәният һәм милли сәясәт министрі орынбасары Рафаил Ғабдрахимұлы Шафиковты, Миякә район муниципаль район хакимияты башлығы Хабир Халяфулы Мусинді сақырабыз. Рәхим итегіз. Қадірлі Ақмолланың яқташтары, құрметлі қонақтар, бүгін біз мұна Миякә районында ысынлап та ұлы байрамда қатнашабыз. Бұл ұлы байрамымыз біздің өзіміздің тарихымызға болған хүйеу, өзіміздің болған шәхістәрімізге ұлылау, өзіміздің өткен тарихи жолдарымызды барлау, бұл бик матур байрам. Өзіміздің хөкүмәтебез исеменен Хәзді бүгін ұшындай матур байрам ойыштыруыңыз менен, һәм ұшылайтып матур етіп бізді қаршыла алуыңыз менен рәхмәт білдіріп, матур байрам менен құтларға рұқсат етіңіз. Ысынлап та Башқұртстанның тарихында Ақмолла һездин якташыгыз өзінің матур юлан, матур эзен, матур көзен қалдырды. Әгәр дә без Салават Юлаевты кылыч менен азатлыгы өчен күтәрелеп, башкортларга яуганда, башкортларга яшәгән башка халыкларны бергә күтәреп, башкортларым дип өндәшеп алга азатлыкка ынтылган булса, Ақмолла һездин якташыгыз башкортлар арасында тәүгеләрдән булып, башкортларым уку кирәк дип азатлыкты бәлки икенче юл менән алып булыр дип өндәп көрәшкә өндәде. Менә бүген без шуны матур итеп аңлап, матур итеп уйлап, бик күп саралар үткәрәбез. Һәм бу юкка түгел. Ақмолланың ошондай улы өчен, югары баһалаган өчен, тап ошо эш өчен безнең президентыбыз 4 июль көне 2004 елдан үзенең указын кабул итте. Бұл указ Ақмолланың 175 еллыгын ничек байрам итү турасында иде. Әйдәгез ошондай байрамдарыбызды шәхестәребезне лә артабан күтәреп, үзебезне лә күтәрәйек. Байрамдарыгыз мөбарәк булсын. Хөрмәтле тугандар, милләттәшләр, ватандашлар, әйтәләр бит халыкта, илен дурлаган дип. Biz, şahsimiz Ақмолланы дурлап, үзебезне, ватаныбызны дурлайбыз. Hürmetli якташтар, иптәшләр, кадерле кунактар. Елдар үткән сайын Ақмолла иҗатына кызык сынау арта бара. Чөнки уның әйткәне, нәсихәтләре бүген дә актуаль. Ақмолла әсәрләре сын мәгънәһендә кешеләрне уйландырусын, ата-бабаларның туган еребезнең рухи кыйммәтләрен буындан-буынга тапшырусы изге кумарты. Шагыйрьнең туган авылында социаль мәдәни үзәк мәчет асылды. Ақмолланың музей үзгәртеп, зурайтып эшләнде, парк төзелде, чишмәһе ямьләндерелде, авылга су үткәрелде, юлларга, урамларга асфальт төшәлде. Yana bir Usay Avul Soветы биләмәһендә һәм район үзәгендә мәдәният усаклары, мәктәпләр реконструкцияланды. Булар бөтәһе президентыбызның указына һәм хөкүмәтебезнең планына ярашлы башкарылды. Белүгезчә, ел сайын Ақмолла туган көндәрдә безнең шагыйрьнең тормыш юлын, иҗатын яки район тормышын яктырткан мәдәният, сәнгать, әдәбият эшмәкәрләренә Ақмолла исемендәге премия тапшырыла. Бұл премия 1999 елда булдырылды. Быел 18-нче лауреат билгеләйбез. Елларның ничек кенә торуына карамастан, без бер вакытта елдар авыр дип премия бирмәйсе калмадык. Буңа күрә әйтәр килә, бұл премиялар комиссия 2 кеше күрһәтте. 2 кеше шулардан бер хәл хайлап алдык, битен еңеп чыкты. Ул безнең рәсем Башкортстаннан атказанган
Сәнгать эшмәкәре, Татарстанда халык рәсеме Имашев Рәшит Фатихулы. Диплом Ақмоланың хүрәтіменен действительно Ақмола лауреат деген исем. Әмәхі премияның сумкаһы. Есінде приложениеһы әйтергә кирәк, элекке елларга караганда юбилейный ел булгач, хакын арттырдык, инфляция, дефляция нәмә бар битне. Монда 600 грамм 25 мең. Барлығына рахмет. Отандастарым, райондаштарым, ауылдаштарым, туғандарым, бүттен Башқұртстан халқы, район халқы, сізге мені шылай дурлап, ұшы дур байрам күнді мені дурлап, білекенді башыма дур білек бердігір. Рахмет, менен ақылға тұрышым, конечно, ол мен әлі аванс көп кіна. Мына барлығына рахмет, мына Хабир Хилаловичка, мен олар туғаныма, Елге барыда бик зур рахмет. Бүтін районға, ауылдарды еріп сұқтық, бүтін мәктептерді, бүтін жерлерді екі шатапы еріп сұқтық. Барғылар мені құплап, тақдимді қабыл етіп, мұна үш күнге келіп керділер. Ол меңе әлі негіне аванс көп болып құна қалайынды ол. Чөнки ол меңе тағын дәртләндірді. Тағын ойдар көп жоларыны еңіп шығарға бұл күш берейінді. Рахмет. Мен шат, біз 40 ел бірге яшейбіз енді. Ел сайын қайтабыз шияқларға. Шыннан да шияқлар міне деген кішілеріні дүнияға кетірген. Мен ойлаймын енді мұнда бүтін кіші шул міне табиғаттан алып өскендір деп шул яқшылықны, талантны. Олар арасында менің Рәшитті шында енді бик шат аның үшін, бик шат. Балалар үшін де бик зор ғырырлық, менің үшін де біз зор ғырырлық, рахмет. Үйде моторлы болмаға, тегедлік болмаға, бір-бірінде аңна болмаға, ижадайда болмай. Шу моторлық, тегедлік болғандағына тыныс ішләйін. Ішләй кепкіна тұра. Балаларды қондыра хакелі әлі балалардың Анықтары қоғандыра хакелі. Солар мә жәйінді.
телгә, уйдан уйга күсә ил рухы. Буын хаклай уны ир рухы. Күренекле шагыйрь, филология фәннәре докторы Рәшит агай Шәкүрде сәхнә түренә сакырабыз. Рәхим итегез. Акмуллабыздың байрамы ул безнең халкыбыздың, милләтебезнең, Башкортстаныбыздың улы байрамы, шигъриятебезнең, рухиятебезнең тантанаһы. Менә бүген әйттеләр, зур шатлык менән Урал батыр эпосы менән янәш безнең балаларыбыз бүген көндә Акмулла шигырьләрен яттан һөйләйдиләр. Был Акмуллабызның илебезгә, рухиятыбыз дөньяһына, йөрәгебез түренә яңынан әйләнеп кайту күренеше һәм гаҗәп хәл бит ул. Был шагыйрьнең үз иленә, үз халкына, дөньяга, якты дөньяга яңынан кайтуы буаттар аша 20-нче буат азагында һәм 21-нче буат башында барлыкка килә. Ә бит бар иде заманалар, бәлки олы кешеләр хәтерләйдер, Акмулла дигән исемнең кем икәнен дә һәм нимә икәнен дә белмәенсә яшәде яшьләребез. Бәхетебезгә Акмулла шигырьләрен йөрәк түрендә хакланы безнең олы буын кешеләребез. Акмулла үз заманы өчен, ул башкорт халкы өчен, Башкортстан өчен һәм күрше-тирә халык өчен ул ысын якты бер йондыз булып балкыган. Менә 1981 елда ошо байрамга килгән халык Тукханбай авылында халыкты таң калдырып, безнең Тукханбай карты Хәбибдин Бәдретдинов нәсихәттәр шигырен яттан көйләп укыды. Акмулланы яттан белгән һәм Акмулланы һөйләгән материал ул бүген көндә безнең үзе бер аерым рухи байлык.
Үземнең дә ул Акмулла кебек туган ягыма кайтуым шул хәтле зур куаныч та, бәхет тә кебек булды миңа. Шул Акмулла образында алып кайту икеләтә бәхет булды инде ул эшләтә. Аны шул аның әсәрләр буенча эшли башлагач бит минем именно аның туган ягына барып, туган ягын күреп, аны шул балачакта йөргән эзләрен эзләп, менә улым белән творческий командировка ясадык бит инде без былтыр җәйкен 90 майга барып, аның шул йөргән юлларын эзләгән кебек йөрдек. Шунда без зур тәсвират алып кайттык инде. Зур, бик зур талчык этәргеч булды безнең тормышыбызда. Шуның күпердән чыккач та Рәшит Шәкүрнең юллары искә килеп төште. Шул 90 май авылын күргәч тә ичне моны күңелне ничектер прищемитеп алды, моны бер чувство. Авылда күп, ердә калала күп, тик Акмулла бары бер генә ил күңелендә якты йондыз булып калыкты, Туханбайда туган ир генә дип язган юлларында бар. Шуннан соң шагыйрь да күп, ердә йырсыла күп, тик Акмулла бары бер бит ул, буаттардан аша буаттарга нурлар хибеп торган ир бит ул дип эшләгән эшне тәсвирләтеп мин 200дән дә эшләдем иде ул образымда шушы менә ул эшемдә дә менә чагыла шу күргән. То есть без аны менә ничектер ана шул музейларын карап, ана шул дин буйларында йөреп, именно шуның тәсвиратлары керде инде. Икенче көнне улымның төшенә дә керде Акмулла. Әти ди, мин Акмулланы күрдем төшемдә ди, менә ул миңа ди килеп башымнан сыпырып канат бирде миңа, канат тоттырды ди. Менә улым әле явызлыклар, ниләр җирдә әле менә дөрестлеккә каршы торучы көчләр күп. Менә шуның ыңгай белән бары улым менә сиңа наставление бирәм, менә шул юлга чык, бас дип әйтте дип.
20-30 ел эчендә без бөтә Башкортстанда йөреп, борынгы кулъязмаларны йыеп, иске китапларны тикшереп, безнең башкорт әдәбиятының генә 1000 елга якын тарихы бар икәнен исбат иттек һәм калын 6 томлы китап чыгардык. Bundan 25 yıl элек Акмулланың 150 yıllık юбилейын үткәрүдә мин уртаһында булдым. Мәскәүгә барып, Мәскәүнең үзендә колонна залда Акмулланың 150 еллык турында бик зур байрам үткәрдек. Мәскәү үзе үткәрде. Бу искиткеч казаныш иде. Ул вакытта Правда газеты Акмулла турында язып чыкты. Кадерлі достар, қонақтар, сізні Мифтахидин Акмулла исемен үйреткен Башқұрт дәулет педагог университетінің профессорлары, студентлары исемінде шундай зур байрам белән кайнар котлайым. Педагогический вуз никогда не был далек от миякинцев. Сегодня сотни миякинцев, наших выпускников, по-доброму служат нашему родному Башкортостану. Но с момента подписания указа нашего президента Муртазы Губайдуловича Рахимова, принятия постановления правительства нашей республики о присвоении имени головному педагогическому вузу имени Акмуллы, мы стали еще ближе и стали более ответственно нести имя Акмуллы, слово поэта и педагога. Поэт – человек особого свойства. Он только ему известным образом аккумулирует в себе и откладывает в своем сознании интеллект, чувства и опыт народа. В этом смысле поэт – это генетический код нации, а педагог своей подвижнической деятельностью своевременно доносит до сознания народа это слово и этот опыт. Педагог связывает поколения. В этом смысле Акмулла очень своевременен. Его номенклатурное обучение, которое актуально и сегодня, позволяет нам успешно решать те задачи, которые стоят перед нами. Его учение, джадидизм, его опыт сегодня позволяет нам еще нести слово поэта массы, позволять молодому человеку не забывать опыт поколений и служить своей родной республике. Мифтахиддин Акмулланың шигырьдары, һүзләре әле дә актуальны булып чыга. Бuna һәр кеше үзенең балаларын надан булмасын дип һәйбәткә, яхшылыкка гына өйрәтергә тиеш дип уйлайм. Акмулла бөек шагыйрь һәм безнең якташыбыз, шушы җирдә туып үскән һәм безгә шундый укырга дип ниләрен, үзенең фикерләрен, уйларын язып калдырган. Бөтә дөньядагы кешеләр тату яшәһеннәр ине. Беркасан да хуш булмаһын ине. Үзләрен аңлап, кешеләр менән аралашып яшәһеннәр кешеләр. Безнең районда Акмуллалык бик киң таралган, чөнки ул Акмулла безнең якташыбыз булган. Аның шушы рухи дөньясы безнең районны тулыландырып бага. Бөтен дөньяга тарала ул безнең шушы райондагы Акмуллалык. Кемдең арбаһына ултыраһың, шуның ярын йырларһың дигән халык әйтеме киң таралган. Һәм без Акмулланың туган yerендә туып үсеп, оның арбаһы килеп тукталгас, оның арбаһына ултырып, без әлбәттә Акмулла һәмәк фикерләй, Акмулла һәмәк халыкты уйландырырлык төрле фикерләр туплай башлайбыз. Һәм оның яхшылыкка, тик яктылыкка, сафлыкка гына өндәгән уйларын без үзебезгә һеңдереп, үзебезнең үзәгебез аша үткәреп һәм киләчәктә лә Акмулла кебек халыкка кирәкле шәхес булып үстерүебезгә ышанычыбыз зур. Бик ныгытып, тырышып укып, вузларга керергә яса бик әйбәт булыр иде һәм Акмулланың арбасында
отырып, аның кебек шагыйрь булып китүдә бик әйбәт булыр иде. Үршәк буйы таланты. Аятбай ағай Хужинді сахнаға шақырабыз. Рахмет деген Аятбай ағай сахнаға. Аятбай ағай. Бұна бет хәзді қыздар несек керата. Ақмолла Башқұртстанда ғына түгел. Яш сағында Қазақстан далаларында еріп, қазақ ақындары менен әйтішті сынығып, сәсән болған. Оны тап қазақ халқы Ақмолла деп атаған. Аллаға шүкір, бүгін де сәсән тамырыбыз біздің құрымаған. Var yalay
Кадактар барыбер тарткан бит. Мин уларга шул рәхмәт һүземдә әйтермен, темпрәмә шигырьләр белән язып килгәйнем. Менә һез безнең башкортыбызды тартканһыгыз. Без үҙебездә тартабызмы? Әгәр дә без үҙебездә тартсак, бала йорттарыла, олылар йорттарыла булмас ине. Мин Акмулланың сәфәр йөрүенә ибет, нәйгә кеше туган иленең кадерен сит җирдәрдә йөрмәһә, ул хәтле белеп бетмәй. Башка җирдәр менән сагыштырып, үзенең фикерен үгет нәсихәт итеп, шулай бездә булмаһын дип тырышкан шәхес дип күрәм. Чөнки мин үзем дә шул ятимнәрдәнмен, мин дә ил киткәнмен. Әгәр дә без бала сакта Акмулла нәсихәтләрен күбрәк башкорт теле дәресендә укыткан булсалар, мин дә күп хаталардан арынырган булырмын. Чөнки минем укытучыларым биргән генә тәрбия ата-инә биргән тәрбиягә тиң булып бетмәһә, Акмулла дәфтәре миңа ярдәмгә килгән булыр иде. Акмулланың ерлегендә, Акмулланың йортында сәсәндәрне йыйып, җыйнап, төйнәп, уларның күзен тыңлап утырганнары юк ине. Дус дигәнең тыштан матур, истән насар булмаһын. Дөньяһы тар булһын, күңеле тар булмаһын. Если друг тебе соратник, мстить ему в словах нельзя. Не наружной статью дружат, сердцем и душой друзья. Мифтахаддин Акмулла. Я действительно счастлив, что я приехал сюда, что могу своими глазами слышать башкирскую речь. И очень хочу поблагодарить вас за то, что вы не забываете родной язык, что вы славите родную землю. Я бы хотел посвятить 6 строчек своих людям, которые только что были на сцене. Отдели морские камни от волны, и они очарования лишены. Отдели от слова дела, и поймешь, как еще порой всесильна ложь. От родной земли поэта отдели, и увидишь, нет поэта без земли. Я вчера читал свои переводы Акмуллы, сегодня ночью я перевел еще 2 маленьких створения. Вы позвольте прочитать их на русском языке. Под тобой, Аргамак, мчи до края земли. Может все измениться. Смерть коня поразит. Сокол верный в руках. Степь, как вечность вдали. Может все измениться, и твой друг улетит. Так полезны знания, так душа нужна. Раскрывает людям тайны письмена, а скандал устроить надобно лишь слово, и судью прогонит глупая жена. Акмулла сүзләре белән әллә әйтимме, башлап китимме димен. Әйтик болай дип, әфлисуннар арасында мин бер кишер. Жүкәне майлау менән кайыс булмас. Кишерәтсәгез, кишерәергә мин ярыймын. Үзегез зурайырга ярасагыз. Сүз әйтер шагыйрьләр хикмәт белән дигән Акмуллабыз. Менә шуңа күрә дә бу гаҗәеп гүзәл кичәдә бөек шагыйрь алдында баш иеп, аның балачактан бирле йөрәгендә йөргән 4 юллыгын укып китәсем килә. Мәҗлисне карайгына гаугамыз бар. Кудугына карайгына каугамыз бар, бадиямыз бар. Ирбет белән мәкәрҗәгә шома кайда, базарына карайгына сәүдәмез бар.
Менә без Казаннан килгән иптәшләрнең дә хәлләре шундыйрак бүген. Ләкин Акмулланың тагын безнең якларга каратып әйткән шундый сүзләре бар. Син карга дип уйлаганың нәсле шыңкар улмасын. Йорты болгар улса улсын, йортны болгар улмасын. Юк. Biz de bugün Akmullanın üze әйткән сүзләрен искә алып килдек. Үзем фәкир, атым арык, Казан шәһренә bir барып күрәлмәдем. Дарига, кызганыч дип әйткән. Ул үзенең дини, фәлсәфи остазы Мәрҗани җәнапләренә язылган атаклы мәрсиясендә. Менә безнең бу көннәрдә шулай ук Акмуллага багышланган кичәләр бара, конференциялар бара. Без үзебез минешли торган Казан утлар журналында бик зур шәлкем шигырьләрен бастырып чыгардык. Мәкаләләр чыкты. Мин аны Туксанбай авылында аның музейына калдырып китәрмен димен. Менгәнең бармы бейек тау башына, тезеңде канатып кая ташына, Менмәһәңнән үт хәтәр хукмагыннан, дөнья матурда күренмәүннән. Елгәнең бармы елдән җитез атта, әллә ундай ат юкмы һезнең якта? Елмәһәң ел бардыр бит дус иштәрең, булмаһа бик шәптән түгел эштәрең. Һөйгәнең бармы берәр һәм өҙөлөп, уның өсөн бер үлеп, бер терелеп, һөймәһәң һөй өҙөлөп һөйүселәр, ер йөҙөндә иң бәхетле кешеләр. Ингәнең бармы нисек йәшәй күршең, уның менән бешәме һинең эшең. Инмәһәң ин йомошың булмаһа ла, күршеһеҙ йәшәп булмай ул донъяла. Күргәнең бармы диңгеҙ тулҡындары, ярға сығарып ташлаган сүп-сарҙы. Бер уйлаһаң икһеҙ сикһеҙ бит диңгеҙ, ни булған ситкә типмәһә уларҙы. Кешелек тә үҙенсә бер диңгеҙ ул, һәр бер диңгеҙ кеүек икһеҙ сикһеҙ ул. Уның да бар үҙ тулҡыны, үҙ яры, була күрмә донъялыҡтың сүп-сары. Хәзер сәхнәгә бүгенге кисәнең иң улы ҡунаҡтарын саҡырабыҙ. Сәхнәлә Алмаз Латипов менән Юлия Солтанғужина. Рәхим итегеҙ. Бына буларҙы кемдәр тип уйлайһығыҙ? Булар Аҡмулланың туҡымынан килгән балалар. Атын нихен маҡтайһың, Мифтахетдинов Аҡмулла? Атын нихен маҡтайһың, бәйгеләрҙе сапмаған? Дыянын нихен маҡтайһың, алыҫ ергә бармаған? Әзәмден нихен маҡтайһың, яҡшы яғы ҡалмаған? Донъянын нихен маҡтайһың, ирес бәхет ҡунмаған? Башҡорттарым уҡыу кәрәк. Арабыҙҙан атандар күп уҡыу һирәк. Аңғыра айыҙан аралдағы күркәндә, эй туғандар, азамлыҡтан ҡурҡыу кәрәк. Афарин балаҡайҙар, афарин. Рәхим итегеҙ. Киләсәктә шулай ҙур булып үтеп, туған илебеҙҙе данлай торған граждандар булығыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Ҙур үтегеҙ. Бәхетле булығыҙ. Бүгенге тамаша залында Аҡмуллабыҙҙың туғандары, нәҫелдәре ултыра. Улар бына Ғилмановтар, Солтанғужиндар, Ғиззатуллиндар һәм Латиповтар. Хәҙер мин уларҙың баҫып халыҡҡа күренеүҙәрен һорар инем. Үҙем белән минең иң тәүҙә мына кырыйымда тора ҡатыным Татьяна, оло ҡыҙым Ирина, бәләкәй ҡыҙым Елена, аның ире Юлай, оноғым Алмаз һәм ейәнсәрем
Юлия. Шулар менән бергә килдек Туханбай авылында, Акмула музейында. Минем катыным музей директоры булып эшләй, үзем шунда научный работник булып эшләйм. Шунда бергә язучылар, артистлар менән очрашып, шунда сөйләшәбез инде. Акмулланы шулай рәхмәт күтәргәннәр өчен, артабан да шулай күтәреп торганнар, онытмаһыннар, быелгы ел менән тамам булмаһын, ел һайын күтәрһендәр. Үзебез исән булайык, һау булайык, яңа ел менән барабыз. Biz Акмулланың елда үткәрелгән юбилейына кайтырга тырышабыз, мөмкинчелек булганда. Һәм бу байрамдың шулай хакланып килеп, бөтен кеше менән яхшы итеп кабул ителүенә бик шатбыз. Һәм Акмулла тукымынан булганга бик гурурмын. Акмулланың туган елына арнап безнең хөкүмәтебез иң тәүдә бит инде президентыбыз Муртаза Губайдуллович Рахимов указ чыгарып, күп эшләр башкарылды. Менә Мияка районында гына түгел, бөтен республика буенча төзекләндерү буенча. Безнең менә Туханбай халкы исеменнән мин зур рәхмәт әйтермен үзебезнең президентка, хөкүмәткә. Алар зур көч салдылар. Үзебезнең менә район хозаларына, глава администрации менә Хабир Хадович Мусин постоянно контрольдә тотты бит. Кескәй генә осқын булып Туханбайда кабына бит Мифтахетдин, бер ир бала, халайыктар йөрәгенә үз ут булып, мәңгелеккә үденә ул юлдар һала. Яктылыктың ак ярсыһы, мәгърифәтсе, көрәш уты тукандырган хак көрәшсе, сәсәнлеккә сәбил ярган оста сәсән, халыкка ла шул суттан осқын сәскән. Балут безнең йөрәкләрдә мәңгедерләр, яктылыкка, яхшылыкка һәр сагайдар. Һинең, минең, безнең күңелдәрдә балыскындар мәңгелеккә биләр. Атың ниһен мактайһың, бәйгеләрдә сапмаган, дөянең ниһен мактайһың, алып ергә бармаган, әзәмдең ниһен мактайһың, яхшы ягып алмаган. Дөньяның ниһен мактайһың, ырыс бәхет кумаган, хакимдең ниһен мактайһың, явыз йырын йырлаган, егеттең ниһен мактайһың, илде душман сарлаган. Баланың ниһен мактайһың, атаның телен алмаган. Башкортстан мәгариф министрлыгы һәр бер районда, калаларда төрле саралар үткәреп килделәр. Шуларның иң мөһиме елда традицион үткәреп килгән Урал батыр эпосы быел Мияка ерендә үтте һәм Урал батыр эпосы быел Акмулланың юбилеена багышланып 450 бала сыгыш яһап, елдагыга караганда инде югары кимәлдә үтте. Әйтеп үтәргә кирәк, менә бу саралар барыһы Акмулла иҗатын, рухын мәгариф министрлыгы тарафынан районнарда, калаларда һәр бер яшь буынга таратуга башкарылган эшләрнең төп эше булып тора. Без мәгариф министрлыгы һәм укытучылар, тәрбиячеләр ошо Акмулланың иҗатын, рухын яшь буынга артыбанда дәвам итү өчен бар көчебезне халыгыбыз дип ышандырабыз һәм яшь буынды матур итеп, тәүфыйклы итеп, иманлы итеп тәрбияләргә дип үз бирәбез. Байрамыбыз мөбарәк булган байрам менән. Һаумы шигъриятле, нурлы төбәк, хыңлап кына яуган панһык пардар, бында сатнап торган кыштардала, туңмай торган изге шишмәләр бар, тынмай аккан селтер шишмәләр бар. Шул шишмәләр тартып алалармы? Әллә яңы серләр табалармы? Кызык бит инде ул шагыйрь халкы, табигатьнең гаҗәп балалары, онытыла мизгел һавалары, кәртә түгел буат аралары, һәр кыш һайын кунак тияп килә Акмулланың юмарт арбалары.